Эш белән тәэмин итү, пособие билгеләү буенча хөкүмәтебезнең ике карары чыкты. Инде безнең төп эш шушы ике карар бүгенге көндә шул пандемия вакытында, чире вакытында без инде шушы ике төп карар белән эшлибез. Таянып. Эшсезлек буенча пособие минималь хезмәт хакы күләмендә беренче марттан соң эшсез калган гражданнарга биреләчәк. Бу инде 12 130 сум. Моның буенча пособиене билгеләү 9 апрельдә расланган эшсез статусын рәсмиләштерү тәртибендә уза. Гражданнарга Россиядә эш порталына гариза бирү һәм резюмены тутыру да җитә. Калган мәгълүматларны халыкны эш белән тәэмин итү үзәге хезмәткәрләре ведомствоара хезмәттәшлек юлы белән тикшерәчәкләр. Әгәр дә инде шикләнгән документлар була икән, аның буенча гражданның үзләренә чыгып, без аларның дополнительный өстәмә документларын соратып алабыз. Инде һәм тагы бер әйбер әйтәсе килә минем, әгәр дә кеше эштән китә икән, эш оешмасы аның шул көнне һәм или икенче көнне пенсионный фондка аның эштән китү турында документларны җибәрергә тиеш. Чөнки без инде бөтен документларны пенсионный фонд һәм налоговый инспекция аркылы тикшерәбез. Бу инде актуаль документлар, чөнки кешегә тиз арада пособие билгеләргә кирәк. Тагы шуны искә төшереп китәсе килә, гариза биргәннән соң 10 көн эчендә эш белән тәэмин итү хезмәткәрләре гражданнарына үзенең белеме квалификациясенә туры килгән вакансия тәкъдим итәчәкләр. Әгәр дә тәкъдим ителгән эш туры килмәсә, мөрәҗәгать иткән көннән соң, иткәннән соң 11 көндә эшсезлек буенча пособие билгеләнә. Инде безнең барлык яңалыклар да, үзгәрешләр үзәкнең сайтында, Инстаграмында яктыртып барыла. Инде тагы әйтәсе килә, әгәр дә өстәмә сорарга кешеләрнең барлыгы килә икән, безнең кайнар телефон элемтә 30983 һәм 301 98 телефоннары аша белеп сорап алырга була. Но мин шуны ныклап искәртәсе килә. Беренче марттан соң эштән киткән, ниндидер сәбәпләргә эштән киткәннәргә 12 130, ә калган кешеләргә элекке закон нигезендә 1500-нан башлап шушы фактологиядә 12 130-га кадәр. Бу инде безнең 3 ай түләнә, бу беренче мартта киткәннәргә. Аннан соң элекке нәрсә белән исәпләнәчәк башлап, методика белән исәпләнәчәк башланачак. Тагы бер искәртмә, әгәр дә инде соңгы 6 ай эчендә эштән киткән кешенең 26 атна эшләгән нәрсәсе, атналык эш көне булган булса, аңа да 12 130. Ә калган гражданнарына зарплатасына карап, ул 75 проценттан башлана, билгеләнә. 1500 да булырга может, 4000 дә булырга может, шуның белән билгеләнә. Шуны әйтәсе килә, беренче марттан соң эштән киткән кешеләр өчен бүгенге көндә 12 130 сум пособие.